Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Allahu Teala her bir kişilikке, her bir buğunğa bilgili bir özünün sınavlarını berip tura. Mine bizning buğunğa, bizning halkka, bizning davrga şuşu koronavirus degen ham aның bilen beyli bulgan sınavlar kildi. Дөресен генә әйткәндә, шушы авыру кемгә зыян китерде соң дисәгез, миңа үземә сорау бирделәр. Хәзрәт, сезнең якыннарыгыз арасында авыручылар бармы диделәр. Инде булай барлап караганда, әйе, Аллага шөкер, якыннарым арасында андый кешеләр юк. Бу кеше әйтә, минем дә якыннарым арасында андый кеше юк ди. Менә ди, минем дусларым арасында да андый кешеләр юк ди. Ягъни ул шик белдерә. Бу авыру бар микән соң? Чынлыкта дип. Кызганычка каршы, әлбәттә, бу авыру бар. Әлбәттә, шушы авырудан зыян күрүчеләр бар, үлүчеләр бар, авыручылар да бар. Бәлки, алар күренмиләр, чөнки аз булгангадыр. Әмма авыру чыннан да бик җитди һәм җитди булуы белән куркыта да. Ләкин бу авыру миңа калса үзе куркыныч түгел. Чөнки без шушы авыруга тәкъдиргә караган кебек карыйбыз. Әлхәмдүлилләh, әгәр дә авырмый калсак, бик шатбыз. Ләкин инде иярергә шушы авыру насыйп булган икән, димәк, авырып та алырга мөмкин, яки шушы авырудан китеп барырга да мөмкин. Чөнки бу синең тәкъдириңгә язылган. Әмма без әлбәттә саклану чараларын кулланабыз. Ләкин менә шушы саклану чараларын кулланган вакытта безнең өчен икенче куркыныч туа. Авыру үзе түгел, ә авыру китергән нәтиҗә. Нинди нәтиҗә соң бу? Без моны күрәбез үзебезнең дини тормышыбызда. Беренче нәтиҗәсе аның җомга намазларына бара алмау. Без, мөселманнар, һәр атна сайын ирләр җомга намазына барып, җомга намазын мәчеттә имам алдында укырга тиешбез. Бу фарыз гамәл. Җомга намазына бару ул хәтта гаит намазына караганда да өстенрәк. Димәк, менә шушындый иң зур бер вазифадан без мәхрүм калдык. Аның өстенә мөселман кешеләре һәр 5 намазында азанны ишетә торган булсалар һәм вакытлары булса, мәчеттә җәмәгать белән укырга тиеш. Менә без бу рәхәттән дә, бу ләззәттән дә мәхрүм калдык. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем 40 көн буена 5 вакыт намазны мәчеттә укыса, җәмәгать белән, имам белән ди, ул кешенең күңеленә икейөзлелек кермәс ди. Ягъни нифак, мунафиклыктан ул кеше азат булыр, чиста булыр ди. Җәмәгать белән намаз уку безнең иманыбызны ныгыта. Безне икейөзлелектән саклый. Күңелдә булган ачуны бетерә. Безне тынычландыра, рәхәт бирә. Мәчеткә килеп, кеше күреп, без үзебезнең булган ниндидер хәсрәтләребезне, кайгыларыбызны, борчуларыбызны сөйләп, тынычланып калабыз. Шулай ук мәчеткә килгәндә мөселман кешесен күреп, без үзебезгә бер хәзерге тел белән әйткәндә энергия алып кайтабыз. Бу чыннан да шулай. Әгәр дә мәсәлән игътибар итсәгез, менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытын карасак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның йөзенә карап, аның үз-үзен тотышына карап, мөселман кешеләре, сахабаларыбыз ләззәт алганнар. Әлбәттә ул галим, әлбәттә ул пәйгамбәр, әлбәттә ул изге кеше. Әмма безнең хәзерге заманда пәйгамбәрләр юк. Әмма син икенче мөселман кешесен күреп, тәкъва мөселман кешесен күреп, шулай ук үзеңнең күңелеңгә ләззәт ала аласың. Мәсәлән, бер галим әйтә, мине күргән кеше Тәбукка кермәс ди. Ничек инде ул кешене күреп, ничек Тәбукка кермисең? Аңа карап кына Тәбукка кермәскә мөмкинме? Чөнки мөселман кешесен күрсәң, мөселман кешесенә карасаң, чын тәкъва мөселман кешесенә, аның үз-үзен тотышына, син аның гамәлен кабул исең килә. Үзеңдә булган бызыкларны, языкларны күреп, шулардан уяла башлыйсың. Шуларны төзәтәсең килә, тәүбә итәсең килә. Менә мөселман кешеләре белән аралашканда
сине шушындый хис биләп ала. Әмма шушы аралашу булмаса, күңелеңдә бу хистә булмаячак. Син үзеңнең кимчелекләреңне күрүдән туктыйсың. Моның өстенә мөселман булмаган кешеләр белән аралашсаң, аларның бызыклары сиңа да күчә. Менә шулай итеп кеше күңелендә тынычсызлык барлыкка килә. Дөнья китергән, дөнья биргән, дөнья ул үзенә күрә бер бит рәхәт урыны түгел ул. Дөнья көн сайын безгә мәшәкать тудырып тора. Ләкин син шушы мәшәкатьләрне инде җиңгә алмыйсың. Чөнки моның кораллары бүгенге көндә ябык. Менә шулай итеп бүгенге көндә без югалткан иң зур әйбер ул җәмәгать булды. Мөселман кешеләре белән аралашу, аларны күрү һәм алар белән аралашканда безгә килгән файда. Менә без шушыны, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә югалттык. 40 көн җәмәгать намазы турында сүз бармый хәзер. Атнага бер тапкыр мөселманнар белән җыела да алмыйбыз. Ә бит бу иң киме минимум. Чөнки моннан да киме булырга мөмкин түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, әгәр дә кеше рәттән эш җымганы сәбәпсез калдырса, аның йөрәгенә мөһер сугылыр, печать куелыр ди. Димәк, аның йөрәге үзгәрәчәк. Ләкин без сәбәп белән калдырдык җымганы. Монда сүз юк. Ә менә безнең йөрәгебез үзгәрмәсме? Сәбәп белән калдырсак та, әлбәттә үзгәрә. Әлбәттә йөрәгебез безнең үзгәрәчәк. Менә шуның эчендә безгә һичшиксез бүгенге көндә уяу булырга кирәк. Үз гамәлләребезнең, йөрәкләребезнең халәтен карарга кирәк. Әйе, онлайн аралаша алабыз хәзрәтләр белән. Үзара аралаша алабыз онлайн. Ләкин бу тере аралашуны бер ничек тә алыштыра алмый. Безнең ислам динендә бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям җомга намазын мәчеттә яки берәр кая җыелып укый алмасагыз, игездә укыгыз, берегез тау башында, берегез тау өстендә, берегез су буенда дип укыгыз дип әйтмәде бит. Димәк, укылмый диде. Башканың мөмкинчелеге юк. Шулай ук безнең тагын бер бик зур югалту булды гаит намазы да. Чөнки 5 вакыт намаз укымаган кардәшләребез бар иде, татар халкы бар иде. Алар бит әле диннән ераграклары бар. Елына 2 тапкыр киләләр иде алар мәчеткә. Менә 2 тапкыр килеп дини сүзне, Коръән сүзен ишетә алалар иде. Намаз укыган мөселман кешеләрен якыннан күрә алалар иде. Хәзрәтнең чалма чапанын тотып карый алалар иде елына 2 тапкыр. Үзләренең тузанланып беткән түбәтәйләрен казып чыгарып, каяндыр матур киемнәрен киеп, инде 1-2 көн эчмичә торып, әзрәк салып иргәннәре чистарынып мәчеткә киләләр иде. Әмма шушы афат белән алар 2 гаитнең берсен инде югалттылар. Яртысын югалттылар дигән сүз. Әгәр дә шушы кешеләрнең иманы 2 гаиттән торган икән, димәк, ярты иманнары юк дигән сүз. Менә нинди югалту булды. Менә шулар турында әлбәттә безгә уйланырга кирәк. Ә ничек соң безгә бу халәтне кайтарырга? Бу безнең булай кул белән генә кайтара торган халәт түгел бу. Димәк, безгә шушы халәтне кайтарыр өчен җомга намазын, 5 вакыт намазларыбызны, җәмәгатьне, мөселман кардәшләребезне чын ихлас күңелдән яратырга кирәк, сагынырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә мөселман кешегә теләгәнен бирә. Аллаһ Тәгалә шулай ул. Әгәр без ынтылсак бер-беребезгә, теләсәк намазларны, җәмәгатьне, Аллаһ Тәгалә һичшиксез безгә юлын ачачак. 70 ел буе елый-елый мәчетләрне сорадык, Аллаһ Тәгалә ачты. Инде яңадан Аллаһ Тәгаләгә ялварып сорасак, яңадан гынахларыбызны тәүбә итеп, гыйбадәтләрне ярата башласак, Аллаһ Тәгалә безгә юлларыбызны ачыр. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.